Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Леша Фигулина. Исәнмесез бүгенге программада. Нинди ишек алды күрергә телисез? Халык һәм хакимият кискен проблемалар һәм ихтыяҗлар турында фикер алыштым. Киләсе елда ничә территория төзекләндереләчәк? Хөкем ителүче һәм яклау экспертиза нәтиҗәләрен ялган дип белдерәм. Әмма шик юк, ханым исерек булган. Хакыйкатьне суд ачыкларга тырышты. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз. Мобилизациягә эләгүчеләр хезмәт иткәндә, хакимият аларның гаиләләренә ярдәм кулы сузырга вәгъдә итә. Аларга нинди пособиеләр каралган? Әлбәттә, быел безнең ишек алды проекты кысаларында 78 объект куллануга тапшырылган. Тик кул кушырып утырырга вакыт юк. Киләсе сезонга планнар төзергә кирәк. Чехов урамындагы 3 йорт ишек алдында яшәүчеләр белән очрашу узды. Үз йортлары тирәсендә алар нәрсә күрергә тели? Барлык мәсьәләләр буенча да халык җыенында фикер алыштылар. Кричать не надо, мы обсуждаем вопрос, схему. Шуп контейнерларын кыр үле мәйданына якынрак күчерү тәкъдиме көчле бәхәс уятты. Чехов урамындагы 25, 27 һәм 29 йортларда яшәүчеләр халык җыенында очрашты. Шәһәр хезмәтләре вәкилләре исә халыкка яхшы хәбәр алып килгән. 2023 елда безнең ишек алды программасы бирегә дә килеп җитәчәк. Кечкенә генә парковкада барлыкка килер дип көтелә. Шәһәрнең иң борынгы йортларының берсе беркайчанда тулы ремонт күрмәгән. Биредә озак дәверләр көн күрүче әби-бабайлар косметик ремонтларны хәтерли. Тыңгышлар куела, я чокырлар гына ямала, тротуарлар белән гомумән шөгыльләнүче булмаган. Чеховтагы 27-нче йортка Ләйлә Бәдретдинованы бала тудыру йортыннан алып кайтканнар. Ишек алдының элекке халәтен ул яхшы хәтерли. Бүгенге проблемаларны да ачык аңлыйм һәм шуңа күрә киләчәктә бу территорияның нинди булачагын да күз аллыйм. Иң элек ханым йорт каршына эскәмияләр куйыр иде. Кичке җыенга килгәндә бу әле беренче тыңлау гына. Аны ихтыяҗларны һәм кискен проблемаларны ачыклау өчен оештырдылар. Эш башланганчы ярты елдан артык вакыт бар. Гадәттә төзүчеләр кар эрегәч ремонтка керешә. Әлегә киләсе сезонга якынча 50 йорт расланган. Ә хәзергә архитекторлар халыкка күрсәтер өчен проект әзерли торачак. Барлык яшәүчеләр дә хакимият күзаллау белән килешми, ләкин барыбер уртак фикергә килергә тырышалар. Мәсәлән, ике яктан иске фонарьларның тәрзеләрне яктыртуын билгеләп үтәм. Югыйсә, алар ишек алдына карап торырга тиеш. Президент проектының мәҗбүри эшләр исемлегенә асфальтны алыштыру да керә. Шулай ук халыкны яңа тротуарлар, яктырткычлар, уен яки спорт мәйданчыклары да көтә. Бу эшләр ишек алды машина кую урыны булудан тыш җәмәгать мәйданына әйләнсен өчен башкарыла. Проект идеяләренең берсе күршеләрне берләштерү. Бу сезонда исә подрядчылар шәһәргә 78 объект тапшырды. Чехов урамындагы эш йортта яшәүчеләргә бәхет инде елмайган. Алар һәрберсе дуслашып, тату коллектив хасил иткәннәр. Бирдә яшәүчеләр үз проблемаларын билгеләде. Шәһәр хакимияте аларны ишетте. Апрель яки май айларында халык төгәл план белән танышачак. Төзәтмәләр дә кертә алачак. Әлбәттә, исерек килеш машина йөрткән хатын-кызны 2 елга ирегеннән мәхрүм итәргә мөмкиннәр. Җинаять эше материалларында әнә шулай диелгән. Май аеның бер көнендә таныклыксыз, аяк булмаган ханымны автоинспекторлар туктаткан. Алкотестердан ул баш тарткан һәм юл патруль хезмәткәрләре аңа наркология диспансерында тулы тикшерү үтәргә тәкъдим иткән. Тулырак киләсе материалда. Бу соңгы процесс. Аның башында хөкем ителүче соңгы сүзен әйтергә тиеш. Аннары суд хөкем карары чыгарачак. Хатын-кыз беренче тапкыр машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм ителгәннән соң кабат исерек килеш машина йөртүгә гаепләнә. Беренче тапкыр тотылганда ул медицина тикшерүеннән баш тарта. Шуңа күрә ханымны административ җаваплылыкка тарталар. Узган елның 7 декабрендә җәмәгать суды документтан ел ярымга мәхрүм итү турында карар чыгара һәм 2020 елның 10 февралендә ул законлы көченә керә. 25 майда ук юл патруль хезмәткәрләре хатын-кызны янә исереклек билгеләре белән туктата. Машина йөртү таныклыгы булмаганлыктан руль артына бергә яшәүче иптәше утырган була. Әмма сәфәр вакытында алар арасында низаг туа, ир-ат автомобильне юл кырыенда калдырып китә. Гаепләнүче руль артына үзе утырга була. Советский урамындагы 150-нче йорт янында аны инспекторлар туктата. Соңрак ак халатлар ханымның наркотик куллануын ачыклый. Хөкем ителүченең 3 баласы бар. Моны суд йомшартучы шартлар буларак кабул итте. Наркотикмы, исерткеч эчемлекләрме? Нигенә куллансаң да бу исереклеккә керә. Хукук бозучыны 30 000 штраф көтә, өстәвенә 2 елга кадәр таныксызлык та калырга мөмкин. Руль белән аерылышның төгәл срогын суд билгели. Шундый ук җәза экспертизадан баш тартучыларга да яный. Хөкем ителүче исә тикшерү нәтиҗәләре белән риза түгел. Аның сүзләренчә, кемдер аның анализын башка наркотик кулланучыныкына алыштырган. Экспертиза нәтиҗәләренә килгәндә, яклау аларны яңадан карау турында гариза бирде.
Ләкин суд фикерен үзгәртмәде. Ханымның гаебе башка дәлилләр белән раслана дип белдерде. Суд эшнең барлык шартларын исәпкә алып, гаепләнүчегә 280 сәгать мәҗбүри эш билгеләде. Аларның башлануын ханым читкә китмәү турында подписка белән көтәчәк. Өстәвенә машина йөртү таныклыгын да 2 ел ярымнан соң гына кулына алачак. Хөкем карары законның көченә кермәде. Дәгъва белдерү өчен вакыт бирелде. Все, до свидания, здорово. Исергәп авылы халкы мобилизацияләнгән ир-егетләр өчен 50-гә якын оек-баш, эшкә киемнәр, 30 пар бияләй, 5 бармакча, җылы бәйләм башлыклар һәм тагын бик күп төрле кирәк-яраклар әзерләп җибәрде. Әлеге игелекле эшне җирле Ак Калфак татар хатын-кызлар оешмасы, мәдәният йортым һәм китапханә хезмәткәрләре оештырды. Аларга мәчеткә йөрүче абыстайлар да, игенәчеләр дә кушылды. Инзира Сайфуллина дәвам итә. Моңлы җырлар җырлый кемдер йон аялы, икенчеләре эрли, өченчеләре оек-баш бияләй бәйли. Алар арасында Исергәп авылының Ак Калфак татар хатын-кызлар оешмасы рәисе Рузилә Әбүзәрова да бар. Әлеге чара аның өчен бик мөһим, чөнки бүгенге көндә аның кияве дә Украинадагы махсус операциядә хәрби хезмәт үтә. Профессиясе буенча военный, ул инде хәзер подполковник, начальник штаба дивизии. Авылның ак әбисе гомере буе шәфкать туташы булып эшләгән Венера Вәлиәхмәтова үзе бәйләгән оек-башы эшенә хәер дуга кушып теләкләре белән хат та язып салган. Хәрби хезмәтеңне үтәгәндә сиңа Аллаһ Тәгалә ярдәм бирсен. Сине сакласын һәм якласын. Исән сау гына үз өйләреңә, үзеңнең гаиләңә әйләнеп кайтсаң иде дип, дошманнарны җиңеп кайтсаң иде дип, мин сиңа дуа кылып утырам. Илдә барган хәлләр авыл өлкәннәренең күңелләрендә кайбер вакыйгаларны яңарта. Алар күбесе әбиләре һәм әниләренең 1941-1945 елларда һәм оннан соң да әле фронт өчен шулай ярдәм иткәннәрен хәтерли. Безгә яшь ягыннан шундый әбиләр кич утырадыр, җүн җигерләп, оек-башлар бәйләп шулай җибәрәләр. Инде бездә менә шуны хәзер икенче буынга наверное безгә эләкте менә. Исергәптә яшәүче 95 яшен тутырган Бибегөл Батраева да хәрбиләр өчен 2 пар оек-баш бәйләп тапшырган. Оек-башларны аның исеменнән авылдашы тапшырды. Менә шушы 2 оек-башны безнең авылның улуг ак әби дибез инде Бибегөл Батраева үзе бәйләп 95 яшендә шушы солдатларга җибәрде. Исән-сау йөреп кайтсыннар диде, аяклары җылыда булсын диде. Бирүк Аллаһ Тәгалә аларны сакласын диде. Күмәк эштән яшь кызлар да читтә калмый, алар да өлкәннәргә ярып кул эшенә тотынган. 6нчы сыйныфта укучы Арина Юсупова да йон җемен орчык белән җигерләргә өйрәнгән. Мин орчык белән җигерлим. Былай эшләгәнне әбиемнән күргән бар иде. Украина җирлегендә барган махсус хәрби операциядә катнашучы якташларыбызга ярдәм итәргә теләүчеләр күп. Ярдәм махсус штабка туплана. Авыл халкы иганәчеләр белән бергә җыелган кирәк-ярак зур капларга тутырылып район штабына озатылды. Татарстанда мобилизацияләнгән ир-атларның балаларына бер тапкыр 20 мең сум акча түләнәчәк. Тиешле карар Республика Министрлар Кабинеты тарафыннан кабул ителде. Пособиене ничек рәсмиләштергән Адилә Борханова белә. Мария Мусыгина район социаль үзәгеннән чакыру алганнан соң бирегә гариза тутырырга килгән, аның ире өлешчә мобилизациягә эләккән. Мобилизацияләнүче ир-егетләрнең гаиләләреннән һәр балага бер тапкыр 20 мең сум акча түләнәчәк. Әлеге түләүләр Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты карары нигезендә мобилизациягә эләккән һәр ир-егетнең 18 яшы тулмаган баласына каралган. Без социаль яклау бүлеге аша мобилизацияга буенча чакырган ир-егетләрнең балаларына 20 мең сум акча алу өчен гаризалар кабул итәбез. Һәр әнинең бу көннәрдә безгә мөрәҗәгать итүе сорала. Тиешле акчаны алу өчен район социаль яклау идарәсенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Үзегез белән паспорт, балагызның туу турында таныклыгын, акча күчерү өчен исәп-хисап шартларын алыгыз дип искәртә социаль яклау бүлеге хезмәткәрләре. Туу таныклыгында әтисе дигән урында мобилизацияләнгән ирнең исеме торырга тиеш. Хәрби комиссариаттан бернинди белешмә дә кирәкми. Зәйдән мобилизацияләнүчеләрнең хатыннары бу акчаларны алу өчен гариза тутыра башладылар. Гаризалар 10 көн эчендә каралачак. Бу уңайдан Зәй социаль яклау бүлеге эш режимын озынайтты. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Әлмәтләрнең сәхнәгә чыгып театр куелышында катнашу мөмкинлеге туды. Иҗтимагый театр сәхнәне якынайтачак. Бирдә һәвәскәр актер да уйный ала. Шәһәрдә 2нче театр лабораториясе эшли башлады.
Үзеңне актер ролендә сынап карарга, тамашачылар алдында куркуны җиңәргә һәм сәхнәдә чыгыш ясарга, моны һәр әлмәтле студент һәм сәламәтлеге ягыннан шикле кеше башкара ала. Инклюзион дип исемләнгән иҗади проектлар үзәге төрле шәһәрләрдә 9 мәйданчык ачкан инде. Әлмәт 10-нчысы булачак. Әлеге лабораторияның иҗади тикшеренүен шәһәр риваятләренә багышлаганнар. Һәркемнең теге яки бу урын белән бәйләнгән үз тарихы бар. Нәкъ менә шулар сәхнәдә чагылачак. Спектакль, рәсем яки хикәя, иҗади проект нәрсәдән гыйбарәт булачак, әлегә билгесез. Лабораторияның кураторы, театр режиссеры Алексей Ракульцев иде. Иҗат лабораториясендә катнашучылар актерлык курслары уза. Катлаулы театр фәнен үзләштерүдә аларга драма театр артистлары ярдәм итә. Җанлы аралашу вакытында алар бергәләп сорауларга җавап эзләячәк һәм төп теманы тамашачыларга тәкъдим итү ысулы турында фикер алышачак. Хыяллар өчен ирек бирелә, биредә шикләр юк. Иҗади нәтиҗәне 22 октябрьдә Әлмәт иҗтимагый үзәгендә күрергә мөмкин булачак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең рәсми сайтыбызда таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.